Атап бетеп алгач. Башлыйбызмы, җәмәгать? Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Бөтен галәмнәрне тәрбияләп, ризыкландырып торучы Аллаһ Тәгаләгә иксез-чиксез әйтә торган, әйткән хәмд сәналәребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булса иде һәр барчаларыбызга да. Монда килеп утырган шушы кардәшләребезгә дә, безне эфирдан караучы кардәшләребезгә дә Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре, рәхмәтләре һәм бәрәкәтләре ирешеп торса иде. Менә җәмәгать сәлам бирү әйбит. Шулай ук менә бу бүген уза торган хәдискә карый. Менә ислам сәламе. Шулай бит, әссәламу алейкум диябез. Менә бүгенге хадистә, бүгенге хадистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бик кыска гына иттереп әйтә. Ла дарара ва ла дирар. Бу хадиснең эчтәлеге. Бөтен хадис менә бу, карагыз. Ла дарара ва ла дирар. Зарар китерү юк. Зарар китерү юк. Зарар теләү дә юк. Үзеңә дә зарар итү юк, кешегә дә зарар китерү юк. Ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Һәм менә бу җәмәгать менә сәлам дидек әй бит. Әгәр дә без әссәламу алейкум дип сәлам бирәбез икән, менә нәк шул миннән сиңа бернинди зарар юк дигән сүз. Шулай бит? Әссәлам, Аллаһ Тәгаләнең исеме. Әссәлам, тынычлык, иминлек, сәламәтлек. Бу Аллаһ Тәгаләнең исеме. Һәм чыннан да, әгәр дә кеше теле белән әйтсә әссәламу алейкум диеп, ул вакытта ул кемгә шушы сәламне адреслый, ул шушы кешеләргә карата аның күңелендә дә, телендә дә, кулында да зыян юк дигән сүз. Әгәр дә болай гына әссәләмү алейкум гына дисә, ягъни ниятләмәсә, ул әле сәлам теләмәгән була. Шуңа күрә дога кылган вакытта да аның рухы бар, җаны бар. Намаз укыганда да җаны бар, рухы бар. Нәрсә ул? Ихласлык, әйе бит. Һәм сәлам биргән вакытта да сәламне коры гына сәлам бирергә түгел, ә менә шушы өч әйберне бергә кушып бирергә кирәк. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Сезгә Аллаһ Тәгаләдән мин иминлек телим, тынычлык телим, сәламәтлек телим. Мин, минем күңелемдә сезгә карата телем белән дә, кулым белән дә, калебемдә дә сезгә карата бернинди дә Зарар, бернинди зыян юк дигән сүз була, җәмәгать. Әле без тагы өстибез ничек? Ва рахматуллаһи. Ва рахматуллаһи. Аллаһ Тәгаләнең нәрсәсе? Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Ва баракатуху. Һәм Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәте. Ә бәрәкәт ул, җәмәгать, ул әз генә нәрсәнең дә, әз генә байлыкның да файдасы булуы. Бөтен әйбернең бәрәкәте булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә әгәр бәрәкәт бирсә, бөтен сиңа биргән тәнеңә дә, тәнеңдә бөтен әгъзаларга да, тормышыңа, акчаңа, сәламәтлегеңә, Машинаңа, өеңә, балаларыңа, бөтенесенә бәрәкәт кирәк. Менә шуларны без барысын да телибез, җәмәгать. Менә бүгенге хәдис, менә шушы дарар гарәп теленнән кергән сүзләр, җәмәгать, бездә татарда бик күп. Шуңа күрә, әгәр дә безнең татарлар үзләренең телләрен яхшы белсәләр иде, алар өчен гарәп телен өйрәнү дә бик җиңел булыр иде. Мәсәлән, ул башка милләт халыкларына нольдан башларга кирәк кебек. Булган кебек, нольдан башлаган кебек. Ә безгә, без татарларга, безнең сүзлек запасыбызда шуңа күп гарәп сүзләре. Әгәр без аны куллана белсәк, аңлый белсәк. Без, димәк, 20-30 процент гарәпчә беләбез дигән сүз инде. Өйрәнә башласак. Әгәр дә татарлар шулай татар теленең әһәмиятен, мәгънәсен белсәләр иде. Ул бик зур бәхет. Дарар. Дарар без ничек диябез аны татарча? Зарар. Зарар диябез. Ә гарәпчә ул дарар. Дат хәрефе белән лә дарара вә лә дирара ди Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вә сәлләм. Моны бу кайбер галимнәр әйтәләр, бу ике сүздә берсе дарар, берсе дирар. Икесе дә бер мәгънәдә дип тә әйтәләр. Ә кайберләре әйтәләр, берсе үзеңә зарар итмә, икенчесе кешегә зарар итмә дип әйтә, дип әйтеп мәгънә бирәләр. Ә кайберләре әйтә, юк, берсе үзең теләп зарар итү, икенчесе үзең теләмәгән хәлдә зарар итү. Бар бит шундый законда шундый бер непредумышленный шундый ничек убийство да бар инде анда шундый нанесение ущерба шулай бит непредумышленный умышленный бар предумышленный бар үзең ниятләп. Ләкин җәмәгать, әгәр уйлап карасак, бу хәдис хакында. Менә ике сүз лә дарара вә лә дирар ике өлештән тора торган. Бу җәмәгать бөтен ислам дине турында аңлата бит бу. Ислам дине нәрсә өчен килде безгә? Үзеңә, димәк, исламны кабул итсәң, Аллаһ Тәгалә кушканча яшәсәң, аның тыйганнарыннан тыелсаң, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әмерләренә буйсынсаң, син үзеңә зарар китерүдән туктыйсың һәм кешеләргә дә зарар китерми башлыйсың. Мәсәлән, Фудайл ибн Гыяд ничек иттереп тәүбә килеп, тәүбәгә килгән? Бер табигыйн. Ул бит җәмәгать дивар аша үрмәли, диварга менгән стенага. Бер ну, яхшы ният белән менмәгән инде. Яхшы ният белән менмибез бит инде, әйме, диварга. Ягъни кешенең өенә кермәкче була инде. Шул вакытта җәмәгать ул күрше өйдән ишетә аят укылган, Коръән укыла. Әләм яъни лилләзина аману ан тахша'a кулубухум ли зикриллаһи ва ма назала минал хак. Бу койма башында аят ишетә. Ну, дөрес гарәп ул. Гарәп. Ярар, безнең үзебезнең телебездә, мәсәлән, әгәр дә татар телендә безгә аңлатып бирсеннәр, бик алай барыбер синең күңелеңә барып җитәме әле ул, юкмы? Ләкин ул, әлбәттә, Коръән гарәп телендә булган вакытта тәэсир итә. Ул аны ишетә дә уйга кала. Аллаһ Тәгалә сорый: "Әләм яъни лилләзина аману ан тахша'a кулубухум ли зикрилләһ?" Аллаһыга ышанган кешеләргә вакыт җитмәдеме икән, ди. Калебләрен, ди, нечкәртергә, ди. Аллаһ Тәгалә иңдергән аятлар белән гамәл кылырга. Вәлә якуну кәлләзина утул китабә мин каблихим. Аларга хәтле яшәгән китап әһелләре шикелле. Китап әһелләрен уздык бит инде, әйме? Обладатели Писания, ягъни яһүдләр белән христианнарга Аллаһ Тәгалә китап биргән бит инде. Тәурат биргән, Инҗил, Тәурат, Тора дип әйтәләр, Инҗилне Евангелие диләр. Ләкин аның белән алар гамәл кылмадылар да һәм нәрсә эшләделәр? Үзләренә зыян иттеләрме, файда иттеләрме? Үзләренә зыян иттеләр. Алар шикелле булмасыннар өчен ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Алар шикелле булмасыннар өчен ди. Һәм ди аларга ди шушы аятлар килгәч ди алар гомерләре узды ди аларның ди шулай дәвам иттеләр ди фәкасәт кулубухум ди һәм калебләре катты ди аларның ди шуның белән. Ягъни бу исламдагы бу Аллаһ Тәгаләнең бүләген, динен кабул итмәү үзеңә үзең иң зур зарар итү. Иң каты зарар итү ул. Ә Фудайл ибн Гыяд шушыны тыңлап тора шул аятны. Хәзер мәгънәсен белдегез, әйме? Улар мәгънәсен аңлый хәзер. Аллаһ Тәгалә сорау бирә. Әләм яни лилләзина аману. Вакыт җитмәдеме икән ди? Аллаһ Тәгалә. Калебләрен нечкәртергә, Аллаһдан куркырга. Шул вакытта Фудайл ибн Гыяд әйтә: Кад әнә ди. Ике генә сүз әйтә. Кад әнә я Рабби. Эй Раббым ди, җитте ди вакыт ди. Менә ул җәмәгать шушыннан, шушы э, койма башыннан төшеп, инде анда койма башында вакытта инде ул тәүбәгә килеп төшә. Тәүбә итә. Ә нинди кеше була ул? Карак, разбойник. Әле беләсезме, әле ул хаҗга бара торган кешеләрне талый торган була. Хаҗга бара торган кешеләр. Төн караңгысында хәзер чыгып китә, бер җирдә хаҗилар туктаган, хаҗилар сөйләшеп утыралар. Төнлә юлыбызны дәвам итикме, әллә таң атканны көтикме? Юк, без монда торыйк, таң аткач китәрбез, төнлә, әнә беләсез, Фодаилнең юлбасарлыгын монда куныйк, куркыныч, хәзер китсәк куркыныч дип әйтәләр. Шушы вакытта тагын күңеленә моның Аллаһ Тәгалә күңеленә сала, Фодаил әйтә, әй Раббым ди, кара әле ди, синең йортыңа, синең өеңә хаҗ кылырга бара торган кешеләрне мин куркытам, куркыта, куркытканмын икән бит. Тагын да ныграк тәүбә итә. Менә җәмәгать, э, ничек иттереп үзенә дә зарар иткән кеше, әй бит, һәм кешеләргә дә зарар итә торган кеше шушы бер аятны ишетеп, бер аятны ишетеп тәүбәгә килгән. Һәм шуннан соң ул үзенә дә зарар итүдән туктый, һәм кешеләргә дә зарар итүдән туктый. Һәм ул кем, җәмәгать? Ул хөрмәтле булган табигыйннардан. Аның хикмәтле булган сүзләрен бүгенгесе көндә дә укыйбыз. Ягъни нинди? Фудайл ибн Ияд дигән шушы э, табигыйнның кыйссасыннан да үрнәк алырга була, җәмәгать. Менә э, бу хадисне инде башыннан башлап укып китик. Зарар итмә дип атала инде ул хадис. Үзеңә дә, һәм сез дә шулай аны язып куегыз. Кешегә дә зарар итмә, үзеңә дә зарар итмә. Бу иң дөрес мәгънә инде, җәмәгать. Иң дөрес мәгънә кешегә дә зарар итмә һәм э, үзеңә дә зарар итмә. Бу ислам динендәге бик гүзәл булган бер кагыйдә. Үзеңә дә, башкаларга да. Монда башкаларга да дигәч, җәмәгать, бармы э, шушындый мөселманга зарар итмә, ә кәфергә зарар ит дигән? Юк, җәмәгать, кайбер шушындый кешеләр бар, әйме? Алар э, исламны кабул итәләр, алар мөселманнарга гына зарар итәргә ярамый дип уйлыйлар. Кәферләргә зарар итсәң була дип уйлыйлар. Мәсәлән, кәферләргә зыян итәргә кирәк дип уйлыйлар. Киресенчә. Мәсәлән, ул кәфер, ну, гомумән ул дин тотмый ул, ул мөселман түгел. Аның өенә кереп, аның әйберләрен алып чыгып урларга да ярый дип уйлыйлар кайберәүләр. Чөнки ул кәфер. Бу җәмәгать бик зур ялгыш. Мин бит мөселманныкын алмыйм ди, мин кәфернекен алам ди. Мәсәлән, бар шушындый кешеләр, производствода эшлиме ул, башкамы, ул шушында үзенең эшли торган цехындамы яки э, әйтик инде фабрикадамы, заводтамы, нәрсә дә булса алып чыгарга гадәтләнгән була ул үзе белән. Әле ул Ап чыгып булмаса, гадәтләнгәнчә ап чыгып булмаса, әле ул кайгыра. Бу юлы ап чыгып булмады, ди. Җәмәгать, анда Аллаһ Тәгалә әйткәнме, мөселманныкын урлама, дәүләтнекен урла, дәүләтнекен урласаң ярый дип. Кайбер кеше әйт, уйлый шулай, нәкъ шулай уйлый. Дәүләтнекен урласаң ярый, кешенекен генә тияргә ярамый. Андый әйбер бармы, юкмы? Юк. Алып чыгарга гадәтләнгән. Ә бу чынлыкта кемгә зарар итә? Ул шушы э, фабрикага да, шушындагы эшчеләргә дә, илнең экономикасына да бөтенесе шулай алып чыга башласалар хәзер әйбәт. Нәрсә була? Бу зыян ки, зыян китерә бу. Зарар. Менә исламда менә нинди гүзәл кагыйдә. Кайбер кеше махсус ул автобуста эшлиме, зур бер КАМАЗда да эшлиме, солярка салдыра ул. Солярканы салдырып, бушатып, аннары шуны сата. Ягъни бу урлау. Ә урлау ул зарар. Һәм әле урлаудан тотылсаң, тагын үзеңә зарар китерәсең. Кешегә дә зарар китерәсең, үзеңә дә зарар китерәсең. Мондый очракларны без күреп торабыз. Һәм җәмәгать тагын зарарны кемгә китерә ул, ул кеше? Монысын күп кеше аңламый. Күп кеше аңламый. Менә мин сезгә аны ассызыклап әйтәсем килә, бөтенегезгә дә. Мөселман кеше шушындый гамәлләр кылса, мөгамәләләр кылса, ул кешегә генә түгел, үзенә генә түгел, исламга зарар итә ул. Кем ул теге кеше? Ә, мин анардан күбрәк шикләнә идем. Инде әллә кайчан э, шикләнә идем инде. Әнә теге сакаллымыни? Ә, сакаллыларга ышаныч бармыни? Дөресме? Дөрес. Бу җәмәгать бик хәтәр әйбер. Бу болар хәтәр генә э, түгел, бу ислам динен диненә зыян китерә торган, болар ислам динен хурлыкка төшерә торган, аяк астына салып таптата торган позор, хурлыкка төшерүчеләр болар. Позорники. Мөселман кеше ничек? Мөселман кеше ислам динен гел ислам диненең бит бер начар ягы да юк бит инде, әйме? Гел үзенең мөгамәләсе белән, отношениесе белән, сөйли торган сүзе белән алганда, биргәндә, сатканда, алганда ул иң күркәм кеше булырга тиеш. Хәсән әл-Басри ничек дип әйтә? Менә без аның гел сүзен кулланабыз. Хәсән әл-Басри әйтә. Кешеләрне ди сүзең белән вәгазьләмә ди. Кешеләрне ди гамәлең белән вәгазьлә ди. Не наставляй других словами, наставляй других делом, своими делами, ди. Хорошими, благими делами наставляй делами, ди. Сүзең белән, ә сиңа әйтәләр хәзер, бу бер төрле сөйли, икенче төрле эшли. Без аларны беләбез инде. Ник тегеләй алар? Менә мөселманнар шундыйлар бит. Мөселманнар, җәмәгать, алар шушындый үрнәк булырга тиешле кешеләр. Бөтен җирдә. Шуңа күрә ул бит кәфер дип әйтеп, сугарга да кушмаган, үртәргә дә кушмаган, мыскылларга да кушмаган. Зарар итү яки тел белән, яки кул белән, яки мәгънәви. Мәгънәви зарар. Мәсәлән, телең белән зарар китердең кешегә, әйе бит? Мәсәлән, ничек зарар китереп була? Сүз йөртеп, гайбәт сөйләп зарар китереп буламы? Була. Кешеләрнең арасын да бозып була. Шушы тел белән, тел аркасында. Урлап, кул белән. Сатканда, алганда кул белән. Берсе машина сата. Ялтыраткан инде. Өр-яңа машина кебек. Теге Өйрәнгәннәр алдарга. Ялтыратканнар, эче черек. Специально череген каплап куеп кына. Яки спидометрны кире якка боралар. Ул узган була 200 мең, аны язып куялар 50 мең генә узган дип. Һәм ялтыраталар. Һәм тәҗрибәсе булмаган кеше инде аны ала. Һәм әлбәттә инде пробег әз булгач, бәясе дә кыйбат була, шулай бит? Зарар китермә, алдама. Кешегә зарар итмә. Менә күрәсезме, әгәр бер яктан уйлап карасаң, бу хадисне кыска гына, ә зарар итмә, ул теге Библиядә дә бар, не вреди, бит. Зарар итмә. Бетте, мәгънәсе әллә нинди зур кебек түгел, әйме? Ләкин ислам динендәге бөтен әйберне үз эченә ала. Беркемгә дә мөселман кеше зыян, зарар китерергә тиешле түгел. Мәсәлән, алыйк күршене. Күрше була өч төрле. Берсе, беренчесе мөселман күрше, икенчесе туган күрше, өченчесе әйтик, кәфер күрше. Кәфер дигәч инде бик күп кеше э, шулай бик ямьсез сүз дип аңлый. Но матур сүз түгел инде ул, әлбәттә, кәфер. Ул бит инде неверующий дигән сүз бит. Динсез кеше. Әйе, ул ничек? Динсез кеше. Динсез кеше инде, әйе, динсез, кәфер булгач динсез була инде. Әле кайберәүләр кәферне чафыр дип тә әйтәләр әле кайвакыт ачулары килгән вакытта. Ягъни кәфир ул динсез кеше инде. Аллага ышанмый торган кеше, атеист. Мәсәлән, күршеңдә атеист тора. Аллаһ Тәгалә күршегә карата, Коръәндә бит ул, Коръәндә әмер итә, күршегә карата нинди мөгамәләдә булырга? Яхшы мөгамәләдә. Әйткәнме, мөселман күршеңә яхшы бул дип. Күрше дигән. Атеист булса да, мөселман булса да, туганың булса да. Ләкин җәмәгать кешенең күршесендә туганы яшәргә мөмкин һәм шул ук вакытта күршесе. Пәйгамбәребез нәрсә ди саллаллаһу алейхи ва сәлләм? Әгәр дә ди, күршеңә ди, яхшылык эшлисең икән ди, яхшы мөгамәлә, ачык йөз, тәмле тел, анда ризыгын да кертәсең, анда э, булышасың да бит, менә бу яхшылык бит инде. Бу кеше күршең булса һәм шулай ук туганың булса, күрше хакын да үтәгән буласың, туганлык хакын да үтәгән буласың. Әгәр дә бу кеше хәзер кәфер булса, анарга яхшылык итәргә тиешсең син барыбер. Барыбер күрше хакын үтәгән буласың. Зарар итү турында бөтенләй монда сүз дә юк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ничек ди? Миңа ди Җәбраил фәрештә ди килде дә ди күрше хакы турында сөйләде ди. Күршеңә шушылай, күршеңә шушылай, күршеңә шулай. Шундый күп килеп, шундый еш кабатлады ди күрше хакында ди. Мин аны, ди, уйладым, ди, хәтта, ди, күршемне, ди, туганнарым арасына кертеп, наследниклар арасына кертер дип уйладым, ди. Аңлашыламы? Туганнар дәрәҗәсендә. Әйе, шундый туганнар дәрәҗәсенә күтәрә дип уйлаган идем, ди, хәтта, ди. Мин, ди, хәтта, ди, уйладым, ди, күршем туганнарым арасында миннән соң минем байлыгымны бүлешә торган, наследствоны ала торган кешеләр арасында булыр дип уйладым, ди хәтта. Ләкин наследствога аларны Аллаһ Тәгалә э, билгеләмәгән. Ләкин күрше хакы ул шундый олы. Мәсәлән, күршеңә зарар итмә. Мөселман булса зарар итмә, кәфер булса зарар итсәң дә ярый түгел. Хәзер, мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әгәр дә күршең белән киңәш, күршең белән киңәш ди. Мәсәлән, син хәзер ну, бер этажлы өй, мәсәлән, синең, бер этажлы. Син салырга уйлыйсың икенче этаж. Синең янында күршең. Кер күршеңә һәм әйт, икенче этаж салырга исәбем бар. Дип. Икенче этаж салырга исәбем бар. Сиңа биек әйтсәм, комачауламыймы? Чөнки синең Биегәйтелгән шушы яки коймаң аркылы аша, яки өең аша, бәлки анарга кояш каплана торгандыр. Бәлки җил исми башлыйдыр, ышыклый да, мәсәлән, аның огородын, анда теге ышыклый да, кояш төшми башлый, мәсәлән. Яки озынайтырга туры килә гаражыңнымы, анда өеңнеме, ничек төрлечә булсын. Күршеңә әйт. Хәтта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әгәр дә бер кеше өен сатырга теләсә, өен сатырга теләсә, кемгә тәкъдим итәргә куша? Күршегә тәкъдим ит. Чөнки син хәзер өеңне саттың, килеп утырдың да бер ниндидер бер жулик. Теге яки мәсәлән ул динсез, ну, әдәпсез кеше инде. Әдәпсез кеше, юньсез кеше, бозык кеше. Анда мәсәлән ул син бит саткач хәзер әйтә алмыйсың, монда аракы эчмисең, зина кылмыйсың, монда музыка акыртмыйсың төнлә дип әйме? Әйтә алмыйсың бит син анарга. Хәзер син күршеңә әйтмичә генә сатсаң, хәзер ул күршеңә син зарар китергән буласың. Ул хәзер анда эчеп, исереп, талашып, сугышып, күршеңә нәрсә эшлисең син хәзер? Зыян иткән буласың. Шуның өчен иң беренче күршеңә тәкъдим итәргә кирәк. Өйне саткан вакытта. Җәмәгать күрше хакы ул болай гына түгел. Менә без күрше хакы, Алла хакы дигәнне гел еш ишетәбез бит инде, әйме? Ләкин аны җәмәгать чыннан да гамәлдә кулланырга кирәк. Зыян итмә. Мәсәлән, күрше, күрше. Әгәр дә хәзер мәсәлән, ике күрше ди. Ул хәзер анда машинасы килеп туктады, мәсәлән, анда үтеп китә кайвакытта. Тәрәзә пыялалары музыкадан әйме, ул музыка дип тә әйтеп булмый хәтта аны. Ул шул менә шул доң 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 менә шул менә шулай иттереп башка суккан, башка кувалда белән суккан кебек ул. Ул ничек чыдый торгандыр инде ул бәндә ул анда. Ул аның ул үзенә дә зарар китерә бит инде. Анда аның янында узып узып булмый хәтта. Һәм ул шушының белән килеп туктый, ишеген ачып куя, һәм ул музыкасы аның төнлә акырып тора. Ул хәзер нәрсә? Азапланып йокыга киткән авыру кешеләрне дә уята ул. Йокыга киткән сабый балаларны да уята ул хәзер. Гомумән йокы бирми. Зарармы бу, файдамы? Бу зарар. Ә күршегә зарар итү ул тагы да әшәке. Ул дәүләт кануннары буенча да, мәсәлән, анда теге не шуметь, не стучать, анда после 11 бит. Бар бит инде шундый. Җәмәгать, ләкин исламда анда төнге 12-дән соң, 11-дә, төн уртасыннан соң шауларга ярамый дигән әйбер юк. Ул көндез дә шул, төнлә дә, төнлә дә шул. Зарар ярамый. Кайчан аңлый моны кеше, җәмәгать? Мөселман булганнан соң гына аңлый. Моның турында җәмәгать без яхшы белергә тиешлебез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтә, мөселман кем ул? Менә мөселман кем? Менә без мөселман турында сөйләгән вакытта мөселман ул, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә буйсынучы бит. Анарга тапшырылучы, аның кушканнарын үтәүче, тыйганнарыннан тыелучы. Мөселман кеше шул бит инде ул. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм сәхабәләрен, үзенең өммәтен тәрбияләр өчен нәрсә дип әйтә? Әл-муслиму мән сәлимәл муслимуна мин лисанихи ва ядихи ди. Мөселман ул, мөселман. Менә бая вәгазьне, дәресне башлаганчыга хәтле әссәламне әйттек бит, әй бит. Ул сәламәтлек, ул иминлек, ул тынычлык. Муслим, муслим. Мөселман ул шул ди, аның ди теленнән дә ди, кулыннан да ди, башкалар ди, Мөселманнар да, башкалар да, ди, зарар күрмәсләр, ди, зыян күрмәсләр, ди. Сәламәт булырлар. Менә мөселман шундый булырга тиеш, әй бит. Менә синең яныңда мөселман бетте. Менә мин анарга, әйме, үземә ышанган кебек ышанам дип. Мөселман булса янында күңеле күтәрелеп, шатланып китәргә тиеш. Әйе, бу ышаныч уянырга тиеш аның күңелендә. Кәфер булсын, әһә мөселманнар шундый, Аллаһ Тәгалә шушы мөселман аша аның күңеленә салырга мөмкин. Кара әле, ул бит менә син күпме кешеләр белән аралаштың. Ләкин мөселманнар гына бит ышанычлы. Ә ник соң алар ышанычлы? Динен өйрәнә башлый ул хәзер. Рус телендә Коръәнне алып укый башлый. Хадисләрне укый башлый. Тукта, минем бит, я, оказывается, ошибался насчет мусульман, ди. Мөселманнар, ди, алар андый түгел икән, ди, телевизордан сөйләгән кебек, ди. Менә өйрәнә башлый. Ә нәрсә аркасында, этәргеч нәрсәдән булды? Мөселманның шушындый мөнәсәбәте аркасында. Аның теленнән дә зарар юк, аның кулыннан да зарар юк. Мөселманга тапшырдың икән, син рәхәтләнеп китеп барасың нигә чит илгә, мәсәлән. Минем әйберем ышанычлы кулда. Минем, ди, бөтен әйбер ышанычлы кулда, ди. Мөселман. Мин лисанихи ва ядихи, теленнән дә һәм кулыннан да сәламәт булырлар, ди, башкалар, ди. Мөселманнар да һәм башкалар да. Менә му'мин бар, муслим бар, му'мин. Му'мин верующий, әй бит. Муслим преданный, покорный, әй бит. Кайсы моның нирәк? Иң зуррак. Му'мин, му'мин. Ә Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи ва сәлләм, му'мин кем ул ди? Мән аминахун насу аля амвалихим ва анфусихим ди. Му'мин ул ди шундый кеше ди, му'мин. Менә җәмәгать бездә шундый сүз бар. Имин, имин. Нәрсә дигән имин? Безопасный. Имин. Менә теге страхование да бит ничек була? Иминиятләштерү. Иминиятләштерү. Димәк, мөселман, му'мин кеше ди, му'мин кеше, ул шундый кеше ди, анардан ди кешеләр ди имин булырлар ди. Около мусульманина будут чувствовать себя в безопасности. Другие будут чувствовать себя в безопасности. Менә бу му'мин була. Ә чынлыкта му'мин ул ышанучы, Аллаһка ышанучы. Му'мин ул аманәтле кеше, ышанычлы кеше. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ничек дип аңлата. Менә күрәсез, бу хадисләр, менә бу хадис бер хадис артыннан икенче хадисне тарта. Икенче хадис өченчене тарта. Аятларны тарта. Ягъни шушылай иттереп ул менә шушы хадисне хадисне бәйнә-бәйнә китереп аңлата торган иттереп шушы аңлатып күрсәтә шушы хадис. Ягъни бу шундый зур бөек хадис. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям кыска гына иттереп ислам диненең асылын аңлата мөселманнарга. Ә бит бу чынлыкта иң зур әйбер. Иң зур әйбер. Мөселманнарга карата кешеләрнең ышанычы уянсын өчен, ихтирамга лаеклы булсыннар өчен, мөселманнар үзләреннән башларга тиешләр. Сүгеп ятырга тиешле түгелләр патшаларны, депутатларны, начальникларны, еврейләрне, Американы. Гел шулай бит инде, гел гаепле эзләргә күнеккән бит инде без. Бөтен гаеп үзебездә. Мөселманнар үзләрен үзгәртергә тиешләр. Менә бу җәмәгать, бу мөселман турында һәм муъмин турында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткән хадисләре. Ә менә зарар китерергә ярамый хатыныңа да. Балаларыңа да, хайваннарга да, кошларга да, бөҗәкләргә дә, кырларга да, инешләргә дә, менә экология. Бөтен нәрсә бар ислам динендә. Инешләргә, елгаларга. Бернинди Гринпислар да ниләр дә кирәкмәс иде, әй бит, әгәр мөселман кеше табигатьне сакласа. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тарихында юлда барган вакытында агач башында бер кош оялаган, кош оясы инде. Бу бала чыгарган, анда чебиләр инде өстә. Бер сәхабә шушының чебиләрен алып төшкән. Чебиләрен алып төшкән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына шушы кош килеп пырхылдап баш очыннан йөри икән шулай әйләнеп. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кем ди шушы кошны рәнҗетте ди. Кем шушы кошны рәнҗетте ди. Кем ди анарга зыян китерде ди. Бер сәхабә әйтә, менә мин ди шушылай ди алган идем ди. Аның ди оясына, оясыннан ди алган идем. Кире менгереп куярга куша. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Кошка зыян итмә. Кошны борчуга салма. Кош бит җәмәгать, кош. Сез уйлап карагыз. Кошны борчуга салырга ярамагач, күршеңне борчырга ярыймы? Синең әле динеңә дә бик шикләнеп кенә карый торган кешеләргә зыян салырга ярыймы? Хайваннарга зыян салырга ярыймы? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә ди? Песине рәнҗеткән хатын турында. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Гуззибат имраатун ди фи хирратин. Бер песине, песи аркасында ди, хатын ди газапланды ди, ягъни җәһәннәмдә ди. Песи аркасында. Песине ди бүлмәгә ди ябып куеп ди, аны чыгарып җибәрмичә ди, ашатмыйча, эчертмичә, газаплап ди, үт, үлүгә ди мәҗбүр булды ди. Газаплап үтерде ди шуны, чыгармыйча, ябып бикләп куйган. Ярар, ябып бикләп куйган да, мәсәлән, ашатып эчертеп булаймы? Ләкин ул аны чыгарып та җибәрмәгән, ашарга да бирмәгән. Шушында үлгән ул ачлыктан. Ай тотылган вакытта, кояш тотылганда, ай тотылганда укый торган намаз бар бит. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кояш тотылган вакытта укый торган намаз вакытында Пәйгамбәребез әйтә, миңа ди шушы хатынны күрсәттеләр ди. Шушы хатынны күрсәтте ди Аллаһ Тәгалә ди. Теге песи ди аның ди битен тырный иде ди. Битен тырный иде ди. Бу кем? Дип, нәрсә өчен дип сорадым да ди, миңа җавап биреп әйтелде ди. Бу менә шушылай газаплап үтерде ди шушы песине ди. Песигә зарар китерергә ярамагач, менә һай карагыз җәмәгать. Терроризм, әйме, кешеләрне, гаепсез кешеләрне шартлатып үтерү, азаплат, газаплау. Кая бу ислам диненең кайсысы, кайсы ягыннан, кайсы ягыннан килеп ябыштырып куеп була моны? Кош турында ишеттек. Кошларны хәтта чебиен дә, ул аны үтермәгән дә, нитмәгән, чебиен алып төшкән. Чебиен, э, ул бит инде чеби өчен борчыла. Менгереп куй. Менгереп куйган. Песи. Песи булсын, башка хайван булсын, газаплама. Песи алдың икән, песи алдың икән. Син бурычлы хәзер аны ашатырга. Бурычлы. Син сатып алып ашатасың анда, ничекме? Син хәзер бурычлы ашатырга. Зарар китермә, синнән берни зарар булмасын. Телеңнән дә зарар булмасын, кулыңнан да зарар булмасын. Пәйгамбәребезгә җәмәгать шушылай иттереп Аллаһ субханаһу ва тәгалә күрсәтә. Менә мәсәлән, шулай ук кояш тотылу намазы, салатул кусуф, хусуф. Шушы намаз вакытында пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, әгәр дә сез хәтерегездә булса, сәхабәләр намаз, ул җәмәгать белән укыла бит инде. Пәйгамбәребез бер адым алга ясаган намаз вакытында, аннары бер адым артка. Хәтерегездәме? Ул аны сәхабәләр ни алай намазда бит инде атлап йөрмиләр бит инде. Пәйгамбәребездән сорыйлар. Намаз укып бетергәч, эй Аллаһ илчесе, сез шушылай намаз укыганда бер адым алга ясадыгыз, бер адым артка ясадыгыз аннары дип. Бер адым алга ясадым ди, миңа ди намаз укыган вакытта ди җәннәт күрсәтелде ди. Җәннәт. Мин ди, әмма алга таба атлый да әле ул кулы белән сузыла шулай. Менә шушындый виртуальный әйберләр бар хәзер, әй бит. Киясең дә күзлек, әй бит. Һәм анда бөтен нәрсә реальный күренә инде. Бакча эчендә йөрисең анда искитмәле инде. Ну, менә Аллаһ Тәгалә шушындый күрсәтә, җәннәтне күрсәтә. Мин кулымы суздым ди. Ник кулымы суздым ди? Чөнки виноград ал, алырга теләдем ди агачтан ди. Субханалла. Виноград, әгәр дә мин ул виноградны ди алган булсам ди, сез ди, беләсезме, сез аны ди дөнья беткинчегә хәтле ашаган булыр идегез ди. Дөнья беткинчегә хәтле ашаган булыр идегез ди. Шундый зурлыгы. Әле бу аның зурлыгы гына, ул аның тәме, аның формасы, аның аңлатып бетереп аңлатып бетереп булмый гына түгел, аңлатып булмый торган әйбер бит инде ул. Аннары шул кулын суза. Шуның өчен инде артка таба ди, аннары чигендем ди. Бу юлысы инде Аллаһ Тәгалә күрсәткән җәһәннәмне. Ул куркып артка чигенгән. Ул менә шунда күрә инде теге хатынны да күрә. Менә шул песи өчен газапланган хатынны күрә. Хәтта җәмәгать тагын нәрсә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тыйган бөҗәк үтерүдән, бөҗәк. Сәбәпсезгә бөҗәк үтерергә ярамый. Сәбәпсезгә. Сине, мәсәлән, болай гына кызык ясап, бөҗәк үтерергә ярамый. Мәсәлән, анда сөйлиләр менә хәзер без бала вакытта бөҗәкне нәрсәле энә карагымы? Энә карагын тотып, аның анырга салам Нәрсә? Нәрсә, нәрсәдер инде бит. Шуныга салам белән газаплап, салам кертеп шушынарга газаплаганнар инде шушылар. Ягъни бу газап дип атала. Ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ничек дип әйтте? Без хадисны уздык. Хәтта чалган вакытта да менә ит өчен чаласың. Нәрсә эшләргә? Аның каршысында пычакны үткәрергә ярамый. Пычакны үткәрергә ярамый аның янында. Син аны чаласың бит инде болай да, әй бит. Пәйгамбәребез нәрсә ди саллаллаһу алейхи ва саллям? Син аны ике тапкыр ди үтерәсең мөхәрти. Хайванны яткырган, чаш, чыш, чаш, чыш, не пычакны үткәрде. Ул карап тора күзләрен ачып. Хайван барып аңлый бит инде ул. Ярамый. Икенчесе каршында чалма, каршысында пычакны үткәрмә. Үтмәс пычак белән чалма. Болар бөтенесе ислам. Чашт, ягъни сизмичә дә калсын. Ягъни хәтта чалган вакытта да. Бөҗәк Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, менә бер пәйгамбәр, бер пәйгамбәр ди, ял итәргә туктаган агач төбенә ди, агач төбенә туктый. Агач төбенә түгел, ял итәргә. Һәм шунда кырмас, кырмыска оясы була, иле. Ул колония бит инде аларның, анда искиткеч аның тормышын өйрәнсәң, аларның бу искиткеч инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кырмысканы, умартаны, һудһуд кошын үтермәскә кушкан. Бу шулай утырып торган вакытында, яткан вакытында инде бер кырмыска моның тешләп ала. Тешләп ала. Һәм бу инде, ну, каты тешләгәндер инде. Уны пәйгамбәр булса да, ул бит адәм баласы. Авырткан инде. Һәм шул вакытта аның анда кешеләре була инде. Хадистә әйтелә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кешеләрен әйтә, монда куйган әйберләремне анда яткан. ятканда кирәк булган әйберләрне алыгыз да, дип чыгарырга куша да, һәм бөтен мине, бөтен колонияне яндыра. Бөтен колонияне яндыра. Әй, кырмыска оясын, әй, кырмыска оясын яндыра. Һәм Аллаһ Тәгалә ди анарга вахи кылып әйтте ди. Бер кырмыска өченме дип әйтте ди. Анда бит инде колониясе белән теге чыгып чыгып тешләмәгәннәр бит, бер кырмыска тешләгән аны. Бер кырмысканы шул ни тешләгән вакытта, мәсәлән, анда теге, мәсәлән, анда озын борынмы, нәрсәме теге тешләсә без сугабыз бит инде. Бу ни инде теге саклану чарасы. Бер кырмыска өченме дип әйтте. Аллаһ Тәгалә шелтәли шушы пәйгамбәрне, миңа тәсбих әйтә торган күпме кырмысканы халәк иттең дип әйтә. Аллаһ Тәгалә. Күпме кырмысканы халәк иттең бер кырмыска аркасында ди. Һәм бу җәмәгать бу хәдистән дә бик күп файда алырга була. Мәсәлән, сиңа бер кеше зыян итте икән, әйме, син анда аның гаиләсенә зыян китермә. Бер кеше китергән зыян аркасында артык күп зыян салма. Монда ачуланырга да, кызып китәргә дә, болар ярамаганлыгын аңлыйбыз бу хәдистән. Ягъни гел үзеңә үзенә зарар китерә. Ничек зарар китерә? Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә. Аллаһ Тәгалә әйтте ди, миңа тәсбих әйтә торган күпме, анда бит алар йөз меңләгән, анда миллионлаган, күпме кырмысканы халәк иттең, бер кырмыска аркасында дип әйтә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы пәйгамбәргә. Бу җәмәгать барсы да сахих булган хадисләр. Менә без болардан нәрсә аңлыйбыз? Бу җәмәгать гади әйберләр түгел. Гади әйберләр генә түгел. Без болардан һәрберсеннән гыйбрәт алырга тиешлебез. Һәрберсеннән. Мөселман ул шушындый кеше, анардан гел изгелек, гел яхшылык, гел файда, зарарның киресе бит инде файда, файда китерергә тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә ди? Хайрун нас анфаухум линнас. Кешеләрнең иң хәерлесе кемнәр ди? Иң хәерлесе кемнәр? Кешеләргә файда китерүчеләр ди. Кешеләргә файда китерүчеләр. Шушы кешеләр арасыннан мөселманнарга файда китерүчеләр генә димәгән. Кешеләргә файда китер. Менә син кайчан менә син күрсәтәсең ислам динен? Менә син ислам динен күрсәтәсең. Менә бу ислам диненең отражениесе булырга тиешсең. Көзге, көзге. Менә көзгегә карыйсың, үзеңне күрәсең. Берәр җирең кыек булса, ямьсез булса, көзге күрсәтә бит инде. Менә нәкъ шуның шикелле сиңа карыйлар да кешеләр, әйме? Күрергә тиешләр ислам динен. Гайшә радиаллаһу анһадан сораган вакытта пәйгамбәребезнең тәртибе, холкы, холкы нинди иде дип сораганнар. Аның холкы нәрсә? Коръән иде ди. Коръән, менә Коръән, йөри торган Коръән, ходящий Коръән. Коръәнне укый белми кеше, аң, күргәне дә юк, тыңлаганы да юк, но пәйгамбәребезнең күрә дә, менә Коръән ул. Менә аның бөтен гамәле Коръән, бөтен тормышы Коръән. Менә шуңа күрә җәмәгать мөселман кеше шушындый булырга тиеш. Бөтен яктан гел файда китерә торган булырга тиеш. Әле алай гына да түгел, алай гына да түгел, зарар китерү генә түгел, әле ул зарар китермәс өчен дә бөтен көчен куярга тиеш. Зарар китермәс өчен башкаларга. Мәсәлән, Җабир ибн Абдуллаһ радияллаһу анһу. Җабир риваять кыла. Мин ди Аллаһ илчесенә ди ант иттем ди. Намаз укырга ди, зәкят бирергә ди. Әйме, намаз укырга, зәкят бирергә ант иттем. Сәхабәләр ант иткәннәр шулай. Һәм ди өченчесе, һәрбер мөселманга карата ди, эчкерсез булырга, откровенный. яхшылык тели теләргә ант иттем ди. Бөтен мөселманнарга. Менә ул бу хадисне кайчан әйтә ул? Хезмәтчесенә ат алып кайтырга куша базардан. Базардан ат алып кайта. 400 дирһәмгә ат. Кайта да атны күрә дә исе китә. Күпмегә алдың ди? 400 дирһәмгә ди. Шундый арзанмы ди. Хәзер баралар да базарга, бу атны саткан кешене күрәләр. Менә син бу атны саттыңмы ди. Бу кешедән сорый Җабир. Әйе ди. Син бу атны ди күпмегә саттың ди? 400 дирһәмгә саттым ди. Ә син ничек уйлыйсың ди? Бу 400 дирһәм торамы ди? Бу бит кыйбатрак тора ди. Менә без нәрсә әйтер идек? Яхшы алды, алдадым әле мин моны, яхшы гына теге йөнгә алдым әле дип әйтеп, тиз генә без аны тою ягын карар идек. Шулай бит инде. Ә ул әйтә, бу кыйбатрак тормыймы соң? Ә мин сиңа 500 дирһәм бирсәм ди. Ничек ди? Теге шатлана инде, әйе ди, мин риза ди. Бу бит алай гына тормый ди. Ул чыннан да атның бәясен белә. Бәлки ул кеше э, бик мохтаҗ булгандыр да, шуның өчен саткандыр юньрәк бәягә, әйме? Шундый хәлләр була бит. Мәсәлән, квартираларында, машиналарында шундый юнь генә бәягә, шундый э, ни була? Шундый состоять обстоятельства бит. Алар мәҗбүр булалар. Бу да ул шуны белә, бу бит алай гына түгел ди. Һәм бу моны әйтә-әйтә 800 дирһәмгә хәтле күтәрә. Бу атның бәясе ди 800 дирһәм ди. Икеләтә бәясен тагын 400 дирһәмне бирә анарга. Тагын 400 дирһәмне биреп, акчаны тагын өстәп бирә шушы кардәшенә. Анарга нәрсә булсын өчен? Файда булсын өчен. Анарга зарар булмасын өчен шушы сделкадан, шушы э, нидән сәүдәдән, шушы сатудан анарга зыян килмәсен өчен дип әйтеп Җабир ибн Абдулла радияллаһу анһу анарга акчаны өстәп бирә. Менә мөселманнар нинди. Һәм шулай ук Әбу Ханифә шулай ук, ул бит торговец була, сәүдәгәр. Әбу Ханифә базарда э, бер нәрсәдер ала, тукыма, тукымамы инде, күлмәкме? Күлмәк сатып ала ахрысы, ялгышмасам. Ул сатучыдан сорый, моның бәясе күпме? Ул әйтә, фәлән хәтле ди. Ә сәүдәгәр буларак ул белә, ул аның хәтле генә тормый. Ул анырга тагын икеләтә бәясен арттырып бирә. Моның бәясе шундый ди. Бәясе ди, алай тормый, алай арзан түгел ди. Бәясе ди, аның ди, менә шул бәя тора дип, акчасын арттырып бирә. Шушы сатучыга. Менә күрәсезме? Без әле мөмин мөселманнарга, мөселманнарга әле өйрәнергә дә өйрәнергә һәм өйрәнгәннән соң ул өйрәнү гыйлемебез инде файда булсын өчен, файда бирсен өчен без аны гамәлдә кулланырга тиешбез. Җәмәгать, бу хәдис шундый олы хәдис булды. Әбу Сәгыйд әл-Худридан булды бу хәдис. Әбу Сәгыйд, ярхамукилла, Әбу Сәгыйд әл-Худри дигән сахабәдән Аллаһ илчесеннән Аллаһ илчесе әйткән җиткерә, ла дарара ва ла дирар, ягъни зарар итмә һәм зарар итүдә катнашма. Бу хәдис хәсән, раваху Ибн Мәҗә, Ибн Мәҗә риваять кыла, вә Даракутни вә гайрухума һәм Ибн Мәҗә һәм Әд-Даракутни шушы хәдис риваять кылучылардан башкалар да тагын риваять кылалар. Ягъни бу хәдис хәсән. Яхшы хәдис дип атала. Ягъни цепочкасы, чылбыры яхшы. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы э, дәресләребезне һәр барчаларыбыз өчен дә файдалы кылса иде һәм э, гамәлдә куллансак иде шушы алган дәресләребезне һәм э, мөмин мөселманнар булып, чын мөмин мөселманнардан булып яшәп, үзебезне яхшы яктан гына күрсәтергә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Һәр барчаларыгызга да Аллаһның рәхмәте булсын. Аллаһ Тәгалә киләсе дәресләрдә шулай очрашырга насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.